тыңламыйча барып кирдим дә шул апага сөйлим бит инде. Икесен дә яратам дим. Тик менә тик сайлый алмыйм дим. Теге апа, багучы апа, озак кына карап торды да, син аларның берсен дә яратмыйсың. Менә сиңа. Менә алар сине ярата. Син аларны рәнҗетмә. Син әле үзеңнең яратканыңны очратырсың диде. Көлеп кенә кайтып киттек. Теге егетләр арттан озак кына йөрде. Тик мин İkisi de bir yol yürüyor икән. Белмим инде, өмет бирмәдем. Көннәрне бүлгән, дүшәмбе, сишәмбе? 4нче курста укыганда бик настырный дигән әле егет йөри башлады артымнан. Ошамый иде инде. Тик ярты елдан үземнең миңа карата мөнәсәбәте турында тагын да ныграк белеп, үзенә караттырды, яраттырды. 14нче июньдә 16 ел була инде, Алла бирсә, минем тормыш иптәшем, минем беренче мәхәббәтем булды. Мин аны елдан-ел ныграк яратам. 3 кызыбыз бар, Аллага шөкер. Яратыгыз, яратылыгыз дигән. Күзгә яшьләр тулды. Үлем! Сезнең дә мәхәббәт тарихларыгыз булса, языгыз кызыклыларын, иң тәмлеләрен менә безнең күңелләр тулырлык иттереп языгыз әле. 897 85 55 91. Уф, үлем, үлем, үлем.